Мәсхүт абый, исәнмесез? Сәнмесез. Иң беренче сорау шундый булыр. Сезнең биография белешмәсендә булай язылган: Казаннан килгән артистлар сезнең тавышыгызны ишетеп таң калалар һәм инде әлбәттә Казанга укырга керергә чакыралар. Менә шушы вакыйганы тулырак сөйләп үтсәгез иде безгә. Ничек булды ул? Нинди артистлар иде алар? Пермь шәһәрендә яшәдем. Яшьтән. Ләкин минем уку теләге көчле иде. Кайда уку түгел, уку. Миңа 9 яшь вакытта әнием вафат. Әниемнең соңгы сүзләре, васыяты: укы, кеше булырга тырыш дигән сүзләр. Шуңа күрә мин укырга тырыштым. Артистлар мәсьәләсендә Пермгә гел киләләр. Татарстан артистлары яраталар, чөнки анда халык бик көтеп тора. Театрлар килгәндә булды. Мин һәр кайсын карап бара идем инде. Сагынып көтеп торам, карап барам. Соңгы очрашу Пермь шәһәрендә булды Рәшит абый Ваһапов белән. Артистлар килгәч, Васкар җырчы буларак җырлаштыргалап йөргәнч, мин аларга җырлап күрсәтәм, сөйләп күрсәтәм. Һәр кайсы әйтә иде: сиңа Казанга барырга кирәк, укырга кирәк. Шулай кызыштырып йөрдем, үзем заводта эшләдем, ФЗО мәктәбен бетердем мин. ФЗО мәктәбен бетереп, заводта 5 ел тимерче булып эшләдем. Хәрби заводта. Укыйсы килү теләге көчле булгандыр, күрәсең. Аннан эштән китеп, техникумга укырга кердем. Техникумны укып бетергәч, икенче заводның мәдәният сараенда татар коллективын оештырып, җыр бию коллективы булды ул. Татар-башкирский ансамбль песни пляски дип атала иде. Шунда эшләп йөрдем. Техникум бетергәч, шул завод мине эшкә үзенә чакырды. Чөнки дворецта эшләргә кирәк, татар коллективын алып барырга кирәк иде. Завод директорының бер матур гадәте бар иде. Ул сәнгатькә гашыйк кеше иде. Шуңа күрә һәр бер цех бер көн концерт бирә. Ел әйләнә шулай. Һәр цехның техничкаларынан башлап, цех начальнигына кадәр кем аягына йөри, кем эшкә йөри, шул кеше катнашырга тиеш сәхнәдә. Мәҗбүри итә иде шул завод директоры. Безнең цех концерты булды бер көнне. Мин җырлаштырып йөргәч инде чыгып җырладым. Татарчада, русчада. Кабул иттеләр. Иртәгесен мин инде шушы заводта мастер булып эшлим. Кичләрен мәдәният йортында, көндез заводта. Иртәгесен дүшәмбе көнне цех начальнигы үткәрә инде планерка. Бөтен мастерлар, мин мастер-распределитель мастер булып эшлим. Совещание иртә белән эш турында, заводтагы эшләр турында сөйләделәр дә, тәнкыйтьләделәр дә. Барыгызга да рәхмәт, спасибо. Имашев, останься на минутку дип мин калдым. Цех начальнигы Проворов фамилиялы кеше иде. Ул әйтә: слушай, я вчера слушал наш концерт, цехның концерты иде. Слушал тебя, как ты спел и по-русски, и по-татарски, молодец, спасибо, дип әйтеп тора. А я тебя задержал вот почему. Мастеров с такими голосами мало. Если понадобятся мастера, я могу заказать в техникуме и получить сколько нужно. А вот поющих у нас нет таких мастеров. И тебе надо быть на сцене, ты должен петь.
Ну, раз ты татарин, давай пой для своего народа, езжай в свою родную Казань, учись и будешь служить народу через пение. А мастера я найду. Дейді де бұл кіші. Ертеңгісі мен Қазанға қазір август ақырлары болғандар енді бұл. Менің қиялым іліктен бар еді. Оқырға, музыкаға оқырға. Яштан оқырға мүмкіндік болмады ауылда. Көңілде бар еді андай бір. Ләкин жыршы болдыра түгел, музыка жазырға. Менің бірінші күйлерім де бар еді енді халыққа таралған. Өзі біздің әуескер жыршыларымыз жырлайлар. Жырларым солай тарала. Қазанға келдім. Туп-тур консерваторияға. Айтам, кімге кіріп қарағам кен, программный экзамен бармы, неймі? Кімге оқышын кен, мен композитор боласым келе. Олай болаш, мен заведующий кафедры Альберт Семенович Лемон бар, оның янына кірге керек. Ярар, кірге керек, ләкин ол бүгін консерваторияда жоқ, үйінде ішлей. Айтам, үйі рақманың. Ұшырады бір композитор. Консерватория залында, коридорда Алмаз Насипов деген композитор келіп шықты. Сәнмісіз. Мені меңа керегі композитор бойынша оқу, консультация алырға керегі. Лемон мұндай оқ деп айталар. Ол айта, ол үйір ақтырмай өне, фәлән, ұрамынан барасында, фәлән жұртта квартира, ол әр уақыт үйді қобыл ете. Ярар, кеттім. Шыннан да шақыдым, ешікні ашты, кірдім, бір өзі рәйлді нәрседір жазып отырайынды ол. Мен тәміне шындай хәл, мен шылай деп оқырға келген едім, композитор болыға. Училищені қайсы еліні бітірді кезде, мен тәм училище оқығанда мен. Музыкальный школы детскийні оқып бітірдің бі? Мен тәм, жоқ, біздің ауылда ойдан дейбірлер. Алла бұлар, давай, ноталарын жаздым. Ноталар жазған. Қойды рояльға ойна отыр дейм. Айтам, мен ойна білмеу шол. Ол өзі отырды да, менің нотаға қарап, менің күйлерін ойна башлады, жырлады. Мен жырларымны жырлайым. Жырлайым, ол ойнайым, мен жырлайым. Бірнеше күн ұшылай жырлағаш. Тоқтады, дейді маған. Сенің музыкальный школада жоқ. Училище да жоқ. Композитор болдыра, бұлар керек башта. Бұларын оқып шағырғаннан соңына келерге керек бізге дей. Но сенің тауышың бар. Бүгін соңғы күн консерваторияда, бүгін соңғы күн олалар жыршыларыны дей экзамен бар жүгіршінде. Записка жазды кәғазға да. Міне şu кәғазны Просимова деген оқытушыға бересің, сені тыңлап қарарлар. Мен жүрдім кері консерваторияға тағын. Зал толы халық, абитуриентлар енді. Мен записканы жібердім, бәдем комиссияға жібергізелі. Залының орындағына басып тұрам, кіріп болмайды. Кетті записка. Записканы мен қарап тұрам, бара. Оқып қарадылар, анда отырушы комиссияйында. Записканы көтеріп сұрғылар. Кто прислал записку? Это мен. Проходите за сцену, готовьтесь, будем слушать. Рар, кіріп кеттім сахна артына кірдім, анда абитуриентлар бек көп әзірленелер. Концертмейстерлар бар, ойнай тұрған. Аларға айттым, кім да болса бірер кіз мен ойнағыз, пожалуйста. Бір концертмейстер енді апа алынды. Менің нотаны ойнамай, шекі ол бет солай жазылған, малограмотный кішінікі. Мен айтам, жоқ мы бірер кезде татарлар енді. Kitap, Tatar jırları kitabı.
Пожалуйста. Кімдір берді. Ашып қарайым. Күйлер, таныш күйлер бар. И Сарман келіп шықты. Айтам, мына шошы күйіне ойнағыз, пожалуйста, мен жырлайым шығып. И ең соңғы болып шықты. Ол ойнай башлады. Мен жырлайым. Шунан комиссияда отырған апалар айда стоп dediler. Айтам, тыңларлық та түгіл мекен еді. Эта музыка написана не для вашего голоса, высоко. Поэтому давайте без нот. Ноту убираем. Концертмейстер, спасибо. Пойте, как хотите, пойте. Шлайтер, мен Сарманны өзінің тауышқа тура кетіріп жырладым. Тағын бір жыр жырладылар, нендейдер. 2-3 жыр жырладылар да. Спасибо. Күтігіз результатына. Экзамен бітті. Коридорда енді абитуриентлар барда күтіп жүрелер. Кімге нәрсе айтырлар. Шул апа, комиссияда апа енді шығып, көздеріне қарап әрік айтыклар. Вы проходите, у вас недостаточно данных деп айтып қоя, кімгедір. Келіп жетті, біз 2 жігіт тұрамыз. Менің шекелі оқымайша келген бір жігіт бар, Балтанов Болат есімді жігіт. Біз басып тұрамыз қырғыда. А вам, молодые люди, предлагаем подготовительное отделение у нас есть. 2-годичное подготовительное отделение. Это для тех, кто нот не знает. Biz Bulat'tan karışıp alıp kiremiz. Yarar. 2 yıl әзірленіп алырбыз. Нашлай тұрып консерваторияға келіп кірдім енді. Меңа 28 яш еді. Ректор, композитор Жиханов бөлмесіне шақырып, әр кіші білен сөйлешіп, абитуриентлар білен қоян келген, неше ай оқыған нәрселер болған. Менен білен де сөйлеше башлады да шақырып алғашында. Ақырдан неге соңғы қалып келдің дей. Айтам, мен білмедім, алдырылар деп. Ярар келгенсің, міне подготовительный оқырға әзір сен? Айтам, әзір. Ярар, айда кір оқы, ярдам етербіз. Қалғаны өз үстінен неше оқырсың, шылай барырсың. Шылай тұрып, мен консерваторияның жыршылар хәзірлеу бөлігіне келе білектім. 1 ел оқығаш, мені көшірділер основной курсқа. 2 ел оқыдмадылар. Тырышайды менде. Шылай еткендімдер. Шылай көшірділер 1-ші курсқа. Ләкин мен вокал бойынша списокта студент, вокалист. Йөрейдім параллельно композиторлар классына. Кіріп шығам. Алар рұқсат етәлер, пожалуйста. Ол вақытта мен оқыған елларда оқилар Емирсейт, Ярруллин, танышып кеттік аның білән, Фасил Ахматов, аны білән танышып кеттік, Ренат Еникеев. Алар татар малай болғаш меға ярдам етелер, ярдам сұрасам нәрселер, көйлер язам. Шылай тұрып, 2 факультетта да жүрдім. Официально вокалист, а была енді хобби боларақ композиция. Композитор деген сөз түгел ол. Нотаға салырға, көйлеріне үйренерге керек. Bu benim okul yılları oldu. Konservatuvar yılları. Konservatuvarını tamamlaganda 5 yıldan sonra rektör Necip Baba Cihanov çağırıp aldı da bana seni filarmoniyada çağıra.
опера театрда шақыра. Диплом спектакль жырладық бит енді біз. Эшләргә мөмкинлеге бар. Ләкин сиңа без икенче эш тәкъдим итәбез. Синең яшең дә бар, заводта да эшләгәнсең, комсомолда да эшләгәнсең, профсоюзда да йөргәнсең. Менә сине без яңа музыка училищесын оештырырга Әлмәт шәһәренә җибәрергә. Рекомендация. Обком партия Әлмәттә яңа музыка училищесы ачыла, шуны оештырырга кирәк, аякка бастырырга кирәк. Менә синнән дә подходящий, синнән дә кулайрак кеше юк. Дигәч, мин 3 көн тарткалаштым, риза булмыйча. Мин бит директор булырга килмәдем укырга. Мин сәнгатьтә хезмәт итәсем килә. Менә безгә шундый кеше кирәк. Синнән дә яхшы кеше юк. Давай. Шулай 3 көн мине кызалап кысып, Әлмәткә ризалык бирдем инде. Шулай итеп минем административ эшем башланып китте. Әлмәттә 6 ел, 1 елга дип җибәргәннәр, 6 ел эшләдем. 3 выпуск чыгардым. Чыгарылышлар студентлар бик әйбәт чыгалар. Министерствода әйтеп йөрдем инде мин. Әйтәм, минем сез 1 елга гына җибәрдегез. Кайтарыгыз, минем җырлыйсым килә. Филармониядә мада кайда, неважно. Җырлыйсым килә. Шул 6 елдан соң инде менә эш таптык. Казанга күчерәбез сине. Казанда Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбе, аның директоры картайган, авырган һәм үлгән инде. Вот шуның урынына сине кайтарабыз. Ярар, бик риза. Казанга музыка мәктәбенең директоры итеп кайтардылар. Ләкин мин гел коры директорына булып эшләмәдем. Һәр вакыт җырлыйсым килә, көйләр язасым килә, һәр вакыт сәхнәдә, филармониядә да җырлыйм. Әле студент елларымда Камал театрында артист булып эшләдем 5 ел. Ансы үзе бер тормыш. Музыка мәктәбендә тагын 6 ел эшләдем. Аннан соң министр чакырып алды да безгә опера театрына зам директоры кирәк. Директорның урынбасары кирәк, эшләргә, театрны сакларга кирәк. Муса Җәлил исемендәге театрга. Мин уйладым. Хәзер директор булып Әлмәттә эшләдем бит инде, Казанда эшләдем. Аның нинди эш икәнен беләм. Директорның заместителләре, урынбасарлары ничек эшли, аларын да беләм. Анда тагын 2-3 көн кузгаладылар. Ой, риза бул дип. Әйтәм, мин риза булмыйм. Әгәр күчерәсез икән, күчерегез директор итеп. Зам булып эшлисем килмәй. Чөнки беләм, бөтен эшне зам эшли. Аны күрмиләр. Директорны мактыйлар, әйбәт эшлиләр дип. Әгәр бер нәрсә начарлык эшләшә башласа, җимерелсә, план үтәлмәсә, директорны сүгәләр, син начар эшлисең дип. Ярар. Ну, күчерсәгез только директор итеп. Дип әйттем дә, шулай итеп күчереп куйдылар опера театрга. Анда эшләү җиңел түгел, ул коллектив, зур коллектив. 5 ел эшләдем директор булып. Авырып киттем, инфаркт алдым. Да больницага кирдем. Аннан соң заявление яздым. Миңа җиңелрәк эш бирегез. Бушта мин үләм, брат, әле яшисе килә. Шулай итеп театр училищесын. Аның директоры киткән иде, урын бушаган анда. Сразу министр әйтте,
Olay bula sistemine училищені әлмәттә эшләп куйдым. Монда училище театральный училище только. Директор булырга кирәк. Әйтәм, ярар, пожалуйста. Ризалык бирдем, эшли башладым. Монда директор булып 16 ел эшләдем. 16 ел, ну, директор андай уку йортларында ул директор гына түгел. Обязательно укытып та йөри. Үзем менә карады әле әйтте менә вокал буенча дәресләр алып бардым. Белемем буенча диплом минем бит вокалист. Шуңа күрә укытам. Укыттым, 16 ел укыттым да китәргә гариза бирдем училищедан. Директорлыктан җибәргез, мине укытучы булып калам. Әле укытучы булып тагын эшләдем. 3 ел калып. Аннан соң гына пенсияга чыктым. Менә бу минем биографияның бер өлеше. Шулай иттереп мин директор булып культура өлкәсендә 33 ел эшләгәнмен. Бер училище, 2 училище, мәктәп, театр, бергә җыйсаң 33 ел җыела. Ләкин шул ук вакытта мин көйләр яза идем, җырлый идем. Филармониyadan артистлар белән концертларга йөрдем, гастрольләргә. Үзем бригада оештырып та йөрдем гастрольләргә. Аннан соң мине чакырдылар көйләр язарга дип спектакльләргә, театрларга. Күчмә театр бар иде элек. Аның директоры Мансур Шапов иде. Ул вакытта ул чакырды. Әйдәм, син көйләр яза яңа спектакльгә, яңа театрга. Ярар, риза булдым да яза башладым. Анда яздым, аннан соң Минзәлә театры заказ бирә инде. Әлмәт театры заказ бирә. Камал театры заказ бирә. Шулай итеп 50-дән артык спектакльгә музыка язылган минем. Анда җырлар була, геройларның җырлары була, төрле җырлар була. Җырлар белән бергә төрле музыка була. Шулай итеп минем көйләрем спектакльләр аркылы халыкка барып җитә дә, халык җырлый башлый. Шунысы кызык булды. Берничә көем шулай. Бүген дә әле җырлыйлар, сагыналар, артистлар да җырлыйлар. Бүген дә байтак көйләрем театр аркылы чыкты халыкка. Спектакль өчен генә түгел, булай да шагыйрьләр белән сөйләшеп, яңа җырлар язгаладым. Мин туда аларның артистлар җырлыйлар, филармония артистлары, театр артистлары җырлыйлар иде. Үзем җырлый идем инде. Бүгенге көндә Татарстан радиосында фонотека бар. Ул фонотекада 50-дән артык запись бар. Минем тавыш язылган җырлар. Татар халык көйләре, композиторлар җырлары 50-дән артык җыр бар. Башка артистлар җырлаган минем җырларым да бар анда. Сирәк-мирәк аны тапшыралар радиодан да, телевизордан да күрсәтеп куялар. Шулар белән сөенеп яшим. Һәм менә җыр иҗат итү турында сез әйттегез, менә заказга да әйттеләр дип иҗат итәргә. Һәм инде булай туган җырларыгыз да бар. Җырны ничек иҗат итәсез? Заказга иҗат итү җайлыракмы, яисә әзер шигырьгә иҗат итү җайлыракмы? Менә ничек җыр туа? Шул хакта да. Эчтәлеккә бәйләнгән. Матур шигырь булса, җырга җайланган, рифмасы, размерлары, куплетлары бөтенесе җырга җайланган булса, иң җиңел көй язу шундый шигырьләргә. Аның өчен шагыйрь кеше шагыйрь булырга тиеш. Анда шагыйрьләр бар. Спектакльгә дә шулай ук. Спектакль пьеса язган авторлар үзләре шигырь язалар да, шуларны көйгә саласың инде. Анысы җайлырак. Башта көйен язып, аннан соң сүзләр язу анысы авыррак. Чөнки конкрет тема кирәк бит. Шигырьнең темасын тотып алсаң,
şiiri әйбәт yazılgan olsa üzük tuğa. Менә җырчы шагыйрьләр бар дидегез. Атап үтә аласызмы? Ниндиләр алар? Jırşı şairler ülkenlik şairlerden min özüm de hazır ülken kişi ülkenlik şairlerden jırlar köp yazılan şairler var idi. Ahmet Girikey, ana sözlerine bik köp jırlar. Mahmud Hüseyin vardı bik köp jırlar şulay yok. Benim yaştaşlarımda, benim şükürdaşlar bik köp jırlar jırlana Gülşat Zeynaşova şiirlerine, ana şiirleri jırlap dura. Razil Valiyev sözleri, şiirler, jırlar köp. Robert Minulin jırlap duran şiirler yazaydı. Merhum. Onun sözlerine yazılan jırlar köp. Jırlar yazmayan şairler yoktur. Yok her kaysi şiirler jırlarga yazıp kararlar, hem matur jırlar tuğa. Lakin kim kübrak, kim azrak yaza, kim nişek. Mine jırlarga köp ihtibar etip, imin jırlar bulsun deb yazgan şiirleri bilen ayrılıp duralar. Şol Ahmet Girikey, Mahmud Hüseyin, Gülşat Zeynaşova hem başkalar indi. Менә конкрет җырларга килсәк, сезнең җырларыгыз халык арасында бик таралган. Алар шундый халыкчан, аны халык тиз утып ала. Менә конкрет җырларга килсәк, Саубуллашев вальсын гына алыйк. Ул җыр ничек туды? Күпме генә мәктәп укучысы сезнең җырны җырлап Саубуллаша бит инде мәктәптән. Саубуллашев вальсы бик халыкчан булып, мәктәп укучыларын яратып алдылар. Bugünkü günde çıkarılış klasları her mektepte şul jırlaylar. Yazlığı bulay buldu. Elmetke barıp bir yıl şaması işlegeç, benim yanıma geldi şaire anda işleydi ol, okutuşu şaire Sajda Süleymanova. Ol bir günde benim yanıma kirgende, Rus mekteplerini tamamlap çıkarlar. Dunayevski'nin jırlaylar, Sağbulaşalar mektep bilen. Tatar mekteplerinde Tatar balalarına jırlap çağırga jır yok. Hadi yazıyor elbise. Ben şiirini de yazdım deyip şiirini alıp gelgen. Şiirini okup karadım bir uşağı. Jırlap dura. Şundan yaza başlamış vals Katar'ta. Vals gelip çıktı. Elmet şehrinde bitti bu. Onda birinci Tatar mektebi var. İski Elmet'te. Şaltırattık direktoruna ruhsat ettik zeli bolalara küsetip koruyalı yana jır tuğdu deyip ruhsat etti biz bardık. Sajda Süleymanova bilen o vakta 10. klas bitirip şağalardı 11 tügül dedi. 10. klas balalarına kirdik. Mine şunday sizge jırlap şağarga yana jır yazdık. Men oynap jırlap berdim. Balalar kol çabıp karşı aldılar. Dağın dediler, dağın jırlap berdik. Şulay ettirip 2-3 mertebe jırlap, balalar jırını kabul ettiler. Biz süyündük indi. Şundan soň yazma işlere kerek. Bunu radyo arkalı taratıra kerek hazır halykka. Men Kazan'a kelip jüreyim, gil kelip jüreyim Kazan'a. Radyoga kirdim, etemler şunday yana jır tuğdu. Şunu halykka jetkirge kerek edi, sizin radyo arkalı. Dip orkestr oynaydı ol vaqtda Oleg Lunström degan yetakchiligindagi Xitoydan qaytgan deb aytdilar alarni. Muzikantlar bek kuchli muzikantlar edi. Notni berdim, orkestrga soldilar. Oynadilar, ham o'zim jırlab zapis yasadik endi radio Tatariston radiosuna. Hozirda saqlanib oldi, radiolarni beraylar may oylarida. Şulay ettirip halık ko'tarib oldi. Mektepler, mine qaysi mektepke uchrashuvga chaqiradilar qaşağında. Barıp söyleşem. Mektep şunday jırını bilamiz. Edegiz birge jırlaymiz. Şulay ettirip bir balalar bilen birge jırlap mekteplerde esке tushiramiz ol yıllarni.
Менә шулай туды сау була шул вальсы. Ул Саҗда Сөләймановның шигыре һәм аның инициативасы булды. Ул балалар хәлен белә, күңелләрен белә, мәктәптә укытучы бит үзе. Шулай итеп, бүген инде өлкән яшьтәге кешеләр очрашканда, очрашуларга баргач, концертларда, кайдадыр күреп алсалар, безнең иң яраткан җырыбызның авторы сез дип кочаклы балалар. Күңелләдер. Кукмара җыры ничек иҗат ителде? Менә Кукмарада сезне данландылармы шушы җыр өчен? Ничек алар кабул иттеләр? Менә бу җыр турында да сөйләп китсәгез иде. Бер көн телефон шалтырый, алдым. Әлфия Авзалова. Әлфия Мәсгуд дип сөйләшәбез инде без, яшарасы күп түгел безнең. Гастрольдән кайттым әле мин ди. Кукмара якларыннан ди. Соң шуннан нәрсә булды? Кукмара районының беренче секретаре, элек районда беренче секретарь райком партия секретаре иде. Райком партия секретаре Кукмараның Зарипов ди. Әйтәди, Әлфия, син безнең районны яратасың, икенче килгәнеңдә безнең районга багышланган бер җыр алып кил. Дип әйтәди. Мәсгуд, син ничек уйлыйсың? Син Кукмара аркылы Казанда укыдың, Пермдә яшим бит мин, Перм малае. Перм белән Казан арасында килгәндем поезд белән. Кукмара аркылы йөрдең, син беләсең Кукмараның кайда икәнен. Нидәл син яза ки? Мин язам, olunurmun. Lakin sözlerin bile Gülşat Zeynəşova uca yazdı di. Dedim, kiligiz elbizge üge. Gülşat bilen Elfiye geldiler. Tekstini okuyup baradım. Jırlap durar, tekst motor. Dedim, kaldırığız, bir rahatına da şaltıratırmın. Kaldırıp gittiler, bir hafta ötmedi, bir iki üç günde tuğdu olacak. Çünkü sözleri özünü yanlışa sırap dura. Bir şaltırattım. Gülşat'a bete. Gülşat gelip tırnağız zırtuğdu. Oşar mı oşamaz mı? Dağın geldiler Elfiye bilen. Zırlap, oynap kursettim. Elfiye sırası min zırlayım. Gülşat ayta mındaydan ki bulamın diye yaratmadı Gülşat. Elfiye bir Gülşat deyindi. Şundan aranjировку yasatıp Kukmaraları alıp barıp kursetireye gerek bir tadır. Elfiye'nin konsertini bilgilediler onda Kukmarada Elfiye, Gülşat, min, bayançı Kerem Satiyev, benim bir yaratkan bayançım. Ol öğrenip aldık yine. Hanım bilen bir gazetler hadi barabız indi. Kukmara'ya vardık. Kırdık Rekum'a. Zaripov yanına. Mene şulay icra alıp geldik. Kabinetinde Kerem bayan çağırdı da zırlap kursettik. Heybetinin aşı dedi. Siz hazır halkka mene Ulu Serdik diyen oğul var yanında. Kukmara'ya yakınına. Mene Ulu Serdik'te halk jıyılgan kulüp dolu sizni kütüler. Gittik. Bardık. Elfiye'nin konserti. Sonra Elfiye birinci zırlağaç. Eyte mene bir yama jır. Zırlayıp edip. Aftrozu zırlayıp min çıkıp zırladım indi. Elfiye öğrenmegen bit. Dağın dediler, dağın. 2-3 mertebe zırlap kursettik. O yavru ettirip kul çaptılar. Şun avulun kolxoz председателі, Sovet председателі, avulun iştekçileri gelgenlerini zalda oturanlar. Yama jır bit, anı olurga kirek bit eli. Benim birinci jırım maşallah tülerge ezirlendiler indiler.
Şundan yaratkansır bitti. Yerini yarattılar barısı şey şivalığız gitken şidip marayırak yer. Bir iyi alıp girdiler bizni. Barımız oturduk, aşağıda içtik de şundan kalkuz pürsetiyleydi. Koyak kirteli alara degen eybirlerini dip hucağa aytayın da. Kirtler. Bunda bir şeyler kilogram, bunlar kilogram pişer deyindir. İt. Ezirleyenler bizge barımızga da. Şuraya ittirip itini alıp qaytıp gittik. Ondan sonra kızık buldu. Elfiye İrene. Ben İrene'm dedi. Ya koyan işitkendir. Zühre, Kemal bizim familyaları, Zühre'lerinin. Şerifulina. Şerifulina, Zühre Şerifulina. Koyan işitkendir. Elek, mahalle İrengen. Уже gastrolga çıkıp gitken şu zırnıcırlarga. Orta Asya'ya. Elfiye min aşaltırata. Mineli İrene'm ne zırnı dey. Zühre zırnı alıp gastrolga çıkıp gitken. Min barası gastrolga zi xoluk. Minen aldığa gitken. Neşli min de hazır min demedem. Neşlisin? Sınga kalansın şoğuna. Zırlasın, zırlay. Şu Zühre Şerifulina xolukka birinci zırlap gitti. Ana Elfiye zırladı. Elfiye'nin zapisi işledik radyodan indi. Hazırda bir geliler o zapis para. Kokmara yeri mine şulay kokmaralarının zakası böyle yazılgan jır. Taralып gitti. Siz әйтеп үткәнчә, Татар дәүләт опера һәм балет театрында директор булган кеше. Һәм безгә гомумән театрның барлыкка килүе, аның менә куйган максатлары, бурычлары кызыклы. Менә шулар хакында сөйләп үтсәгез, ул заманалар хакында. Менә сезнең эшләү дәверен вакытында да ничегрәк булды? Татар операсы формалашуы турында да. Bir tren tarih bu. Kırk beşinci yılda Moskov'dan koytalar, kompozitörler. Necip Cihanov, Mansur Muzaffarov, Salih Saydaşov zamanında Kozan'da eşli. Şöyle bağlar, 3-4 kompozitör soyuz uyuşturuyorlar. Lakin halkka ciddi müzikinde işittirirge gerek. Gel sorman bilengine bulup çıkmay. Halk köylerini taşlarga yaramay. Lakin avtorlarının müzikisi de bulsun deb. Birinci şiratta indi Cihanov. Özünün operası da bula ol vaqttan. Tatar operalarını jırlarga gerek. Şunday maksat bilen konservatoriya açalar 45 yılda. Soğuş bitken yıl. Jırçılar hazırlayırlar, orkestra hazırlayırlar. Hem birinci Tatar operası, Qoşqan operasını koyarlar. Hele operalar көп болмай. Necvabı yazan, Mansur Muzaffarov yazan, Hüsnül Valiulin yazan, Armiyadan qaytқан kişiler bular, kompozitörler. Opera teatrı gerek Qozanға. Qozan yuqarı muzikaga da yürüş ettiyiş haqlı Tatar halkı deb opera yazırga öndeyler kompozitörlerini hem qo'yilgan, yozilgan operalarni qo'yarga teatr gerek. Teatrni ishlaylar, ocharlar. Jiyalar, jırçılar, orkestr jiyalar, dirijorlar hammasi hem Necvabı'nın Qoşqin degan operası bilen açılıp gider Tatar opera teatrı. Bugünkü günde Allah'a şükür insan sağ yaşay. Lakin oyanış Tatar operaları az koyula. Onun sebepleri biktirende bir küp halkta hazır değil operalarını tanlarga.
Operаны yaratuşçılar bitalar, operalarını bilgen kişiler. Operаны bileler. Ariyalarını bileler. Kubrak spektakllerge kileler, yana tavuşlar tınlar için. Indi kunege bitken yıllar boyuna tınlagan jırşılarını tınlarga dep halık kilmey. Şuna göre yana operalar kirek bula kubrak yazarlar. Başka halklar, Ruslar, anda başkalar operalarını bilgen halk kütüp duralar klasik operalarını. Bilgen operaların şitil jırşıların, Moskva jırşıların olgan teatrlardan şakırıp jırlatalar. Tatar teatrları bek ağır yol yara halk көңіліне ağır bulan tınlava anlamıyorlar әлі. Onlar için bilirge kirek. Bilmiyorlar çünkü. Şulay ettirip opera teatrı üsse başlay. Klasik operalar koyarlar, Rus operalar koyarlar. Tatar operaların her kaysını koyup baralar. Hem halk günüge başlay. Bugünkü günde teatr bek matur yaşay. Teatr bularak qaraganda. Bütün dünya klasik eserler, bizning teatr koymagan eser kalmagandır indi. Hazır dünyada her kaysını koyarlar. Lakin halk әлі az yürüyor, bizim Tatar halkı. Teatr operalarga az yürüyor. Şuna göre eş koyup bulmuyor operalarını. Lakin yazılgan operalar birisi de kalmıyor, koyulmayışa. Eğer bu yazı hazır yana operalar yıl sayın bir opera yazı bara diye beytirlik. Onlar bik kirekli. Halk көңіліне kirip baralar alır. Koysun birlerini tercüme edip de koyarlar Rusçaga da, Ruslar da tanıylar gelip. Çünkü jırşılar Rus dilinde de, Tatar dilinde de, şit dillerde de jırlay turgan o jırşılar hazırlarına, konservatoriya okutuşlarına rahmet alar. Bir köp kış koyup jırşılarını hazırlaylar. Ben Kazan gurur özünün opera teatrı buluğu bilen köp şehirlerde yok muydu? Kazan'da var. Tatar opera teatrı dep atala. Baletlar koyarlar, Tatar baletleri yazganı birisi koyulup bara hazır. Başında onun şureli tur elbette. Ferit Erol'un şurelisi. Ondan sonra yazılan baletler, bek matur baletler var bizim. Opera teatrı bek kirekli. Halkının medeni derecesini üstürür için teatrın buluğu bek kirek. Hem o öz işini işley. Degeyben. Әмма сіз директор болып тұрған уақытта репертуарда татар опералары не қадар еш қойылайды? Хәзерге белән чагыштырганда. Мен директор болғанда театрның баш режиссері болып қайтты Даутов Нияз Курамшевич. Ол татар операларын қоярға бек тырышайды. Кім генә язса да, Хusnul Вәлиуллин, Рашид Кәлимуллинның, Мансур Музафаровның operalar koyulup kileydi. Yıl sayın bir-iki Tatar operası ya baleti koyulaydı bizim her vakta da. Hazırda yazılan yana operalarını tiyatr koya, lakin az yazarlar kompozitörler. Az yazarlar. Kübrek yazarga gerek. Менә бу ос язу нәрсәдән тора икән дип уйлыйсыз? Вәзгыятьтән торамы яисә безнең композиторлар юкмы, җитмиме? Менә ул яктан. Композиторлар бар. Rus'ta bir söz var. Sпрос решает предложение diyen. Şuna göre halk gelirse zal tolu bolsa kompozitorlar bugün de yazarga hazır barısında. Lakin halk bek sallanıp kına kile, azlap kile. Halk kelmege şimdi yazdın mı yazmadın mı operanı yazası da kelmeye başlıyor.
Менә шуңа күрә ике төрле әйбер бара монда. Бәхәсле әйбер бара. Менә шулай әкрен-әкрен классик оперларын тыңлый, татар оперларын тыңлый, халык бер вакытны әзер булачак. Күп йөри башлаячак операларга. Һәм ул вакытта инде язучылар да күбәячәк. Композиторлар бар, бүгендә әзерләнәләр, Союз әзерли, консерваториябыз сән-сау. Бик көчле музыкантлар чыга консерваториядан, җырчылар да, оркестрантлар да. Алар теләсә нинди операны, балетны уйнарлык, куярлык дәрәҗәдә булып чыгалар. Ничек уйлыйсыз, менә безнең татар тамашачысы әзерлеккә килеп җитәр микән менә шушы моментка? Менә сез әйттегез, әле әзер түгел дип тыңларга татар операларын. Андый вакыт килеп җитәрме кайчанда булса? Килми калмаячак ул. Чөнки опералар баралар, халыкта кызыксыну үсә бара. Музыка мәктәпләренә укучылар чыга. Казанда гына хәзер 20-дән артык музыка мәктәбе бар. Мәктәп балалары укыйлар, музыканы тыңлап, аңлап үсәләр, классика тыңлыйлар. Шуңа күрә алар тыңлыйсылары киләчәк туган телдә дә. Булачак ул. Сез әйттегез, музыка мәктәпләре дип, консерватория дип. Укыту процессы белән сез канәгатьме менә? Никадәр әзерлекле белгечләр әзерләп чыгаралар алар. Элеккеге совет заманындагы белем бирү системасы яхшырак иде дип саныйсызмы, менә чагыштырып китсәк? Яхшырак иде дип әйтәсем килми, чөнки консерватория алган юнәлешен бик матур үтәп килә. Җырчылар да безнең татарча укыган җырчы артистларыбыз эшли. Мәскәүдә дә зур театрда җырчыларыбыз бар, Петербургта да бар, Ташкентта да бар, зур Новороссийскиларда, шәһәрләрдә, театрларда җырлыйлар безнең татар җегетләре, кызлары. Алар теләсә нинди татар операсын җырларга әзер. Специалист буларак, профессионал буларак алар әзер. Консерватория бик матур үти үзенең максатын. Һәм инде сез менә хәзерге композиторларга килгәндә, аларны күзәтеп барасызмы? Менә яшь композиторларга килгәндә, кайсыларын атап үтәр идегез? Менә анда өмет бар дип. Илмир Низамовны алыйк. Менә анда өмет бармы киләчәк? Илмир Низамовта да өмет бар. Ул бик үзенчәлекле автор. Ахъяровда да өмет бар. Молодец, алынды, ул курыкмыйча опера язарга алынды. Яшь композиторлар бар. Менә шул алар эшләгән эшләр юл тапса, халык күңеленә, халык яратып йөри башласа, алар үсәчәкләр. Менә халык яратып йөрер өчен, аны бит халык күңеленә керерлек итеп, сеңдерерлек итеп көй язарга кирәк. Шулай бит. Ничек саныйсыз, менә андый көй язучылар хәзер сирәя иде дә кебек. Менә андый күренеш. Аны ничек шулай итеп язып була, менә кеше күңеленә керерлек итеп. Ул сәләт кирәкме моның өчен? Әллә ничектер тырышлык та кирәкме? Сәләт белән бергә тырышлык инде. Һәр вакытта да. Аның өчен күбрәк халык арасында яшәргә кирәк. Халык җырлаган җырларын белергә, ишетергә, күрергә. Телне белдерүче сөйләшергә кирәк татарча. Монда да шулай ук. Татарча көйләрен тыңларга кирәк, яратырга кирәк. Операларда матур ариялар килеп чыкса, халык яратып кабул итә аны. Халык яраткач инде авторлар яңазасы килә башлый. Яңа матур көйләр. Аның матурлыгы, яңалыгы, халыкчанлыгы кирәк. Бар композиторлар бар. Үсәләр. Вакыт кирәк. Халык арасында менә хәзерге вакытта яшь талантлы җырчылар бармы? Менә сез аларны күрәсезме? Алар аерылып тора торганнар, менә бармы алар? Менә аларда өмет бар дигән. Ул татар халкының киләчәге дип әйтеп буламы, мәсәлән? Шул операдан карасак. Бар, андый һәрбер җырчы булып сәхнәгә менгән
сәләтле яшьләр җырчылып китәр дип әйтеп булмый. Табигать, халык, тамашачы үзе сайлап ала аны. Ләкин бүген бик матур җырчылар бар. Мәсәлән, Филүс Каһировны әйтердем мин, бүген рәхәтләнеп җырлый. Рөстәм Асаев бик матур җырчы. Менә бөтен дөньяга танылып, Казанга сирәк кайта торган җырчыбыз бар, Шайморатова. Альбина, искиткеч. Dünyada muzika сөючеләр күтәреп йөртәләр. Европада булсын, ул Америкада булсын, Россиядә булсын, кайда җырласа да, җырласын гына, күбрәк җырласын гына. Андый җырчылар бар. Һәм халык көйләрен дә онытмасыннар, күбрәк җырласыннар халык көйләрен дигән уй бар. Бар бит инде без менә хәзер сөйләшкән классик юнәлеш жанр. Бар аерым эстрада. Эстраданы күзәтәсезме һәм аның хәзерге торышы белән сез канәгатьме? Нәрсә ошамый, нәрсәне тәнкыйтьләр идегез? Узган заманың белән чагыштырсак шул ук дәрәҗә төштеме, ничек? Эстрада сәләтле яшьләр килә күбесе. Әлеге дә баягы, ләкин тормыш үзе сайлап кала. Кемдер сәхнәдә кала, гомергә кала, кемдер сәхнәдән китеп башка эшкә күчә. Бу табигый хәл. Теге начар җырчы, бу начар җырчы, бу әйбәт җырчы дип алдан ук әйтү кирәкми. Менә консерваториядан да чыгалар матур җырчылар, культура институтыннан бик матур җырчылар чыгалар, матур тавышлы җырчылар бар. Менә ничек уйлыйсыз, үзешчәннәр бар бит инде менә үзешчән композитор дип әйтәбез, үзешчән җырчы дип тә әйтәбез. Аларны махсус ниндә булса югары уку йортында укыту кирәкме? Кирәк дип саныйсызмы менә бу әйберне? Һәр һөнәргә дә, һәр кешегә дә уку кирәк. Бер кайчан да талантка зыян итми уку. Киресенчә генә. Талант әле профессионалга әверелеп китсә, иң кирәге әнә шул була. Инде халык көйләрен тыңлап кына шул көйләр дәрәҗәсендә генә язып яшәүчеләр бар, аларны сүгәргә кирәкми. Аның теләге, аның мөмкинлеге, аның сәләте шул халык көйләре тирәсендә. Ләкин халык көй дәрәҗәсендә халыкныкы булырлык җырлар иҗат итү җиңел түгел. Аңа сәләт тә кирәк, вакыт та кирәк, көч тә кирәк, теләк тә кирәк. Көйләр язу җиңел эш түгел, әлбәттә. Менә хәзерге заманда күзәтәбез бит инде. Һәр кеше композитор, һәр кеше шагыйрь булды дип әйтәбез инде, әмма аны композитор яисә шагыйрь дип әйтү кыен да ничектер, чөнки ул сүзләр тезмәсе дип әйтеп була. Менә шундый дәрәҗәдәге җырлар бик күбәйде һәм алар массага таралды. Менә шундый дәрәҗәдәге җырлар чыга тора бит инде. Кеше аны радиолардан тыңлый тора, әйләнә тора. Менә мондый күренешкә ничек карыйсыз? Бу уңаймы, яхшымы? Табигый. Ни өчен күбәйделәр көй язучылар хәзер? Чөнки менә 1949 елны консерватория, 45 елны консерватория ачылса. Консерватория укытучыларның теләге һәм ярдәме белән Казанда музыка училищесы яши һәм музыка мәктәпләре ачыла бик күп. Элек бит Казанда бер мәктәп тә юк. Хәзер 20-дән артык музыка мәгариф министрлыгы аркылы да бар, мәдәният министрлыгы аркылы да музыка мәктәпләре бар. Анда яшьләр музыканы кәгазьгә салырга өйрәнеп чыгалар. Һәм үзләре күп уйныйлар, күп җырлыйлар. Күп җырлагач яңа көй тудырыслар килә. Алар һәвәскәр башкаручылар, һәвәскәр композиторлар. Алар булачак, күп булачак. Чөнки мәктәпләр бар хәзер. Алар нота язарга өйрәнделәр. Берничә көй уйнагач, җырлагач, үзенекен тудырасы килә башлый.
Тудырасы килгәч, тудыргач, кәгазьгә язу мөмкинлеге бар, аның грамотасы бар хәзер. Шулай итеп күбәйделәр, җыр язучылар да күбәйде, шигырь язучылар да күбәйде. Аларны гаепләп булмый, язсыннар. Табигать үзе сайлап ала. Кайбер җырлар халык җырлап күтәреп ала, җырлый, яши. Кайберсе җырчы үзе генә җырлый да, шуның белән бетә. Төрлечә бар, төрлечә бар. Табигый сайлану. Табигый сайлану. Ансыз мөмкин түгел. Сәнгать һәр вакыт шулай төзелгән. Аннан соң әйтеп үтәсе килә, эстрадада менә мондый күренештә күзәтелә. Артистлар бер-берсен ничектер хөрмәт итми, начар пычрак сүзләр атыша һәм аны кеше бөтен халык алдында интернетта язып чыгалар. Бөтен кеше моны күреп тора, күзәтеп тора. Мондый бит инде бу интернет заманасында шулай. Элекке заманда мондый хәлләр булганмы? Менә бу бит инде татар халкы менталитеты өчен бик ярышу дигән әйбер ул гомергә булган ул. Кайчаннан башлап булса да. Көнләшү дә булган, ярышу да булган. Кемдер шулай ярышып төшеп кала, кемдер алга китә. Ул булган табигый әйбер, ансыз да табигый әйбер. Ләкин бар матурына көнләшәләр. Бар ямсыз. Халыкка чыгаралар. Менә ансы инде шәхсән кем ничек. Бар бик ямсыз кайчакта менә хәзер интернет бар бит. Интернетка күчерәләр. Бөтен мөмкинлекләрен, шартларын, көнчеллекләрен, усаллыкларын интернетка китереп эләләр. Менә монсы ямсыз әйбер. Көнләшәсең икән бүтән җырчыдан. Белсен аны. Ләкин сугышма. Җиңәсең килсә көчлерәк бул, шул гына. Көчлерәк бул, матуррак җырла, тәртиплерәк бул. Шул. Шәхсән сездән көнләшүче булдымы? Һәм менә андый кешегә ничек карарга кирәк, ничек үз-үзеңне тотарга кирәк, менә ничек киңәш бирер идегез безгә яшь буынга? Siz minнән сорадыгыз, көнчелләр булдымы, фәләнме дигән дип. Булды әлбәттә. Булды. Ләкин иң яхшысы каршы дәшмәү. Көнләшкән кешеләр тынычланалар. Һәр вакыт шулай. Үз эшеңне һаман да яхшырак итеп эшлә, шул гына бар. Көнчелләр төшеп калалар. Хәзерге җырчыларга да күргән саен сөйләшкәндә киңәш иткәндә шулай әйтәм. Син дәшмәм әйтәм. Тагын да яхшырак җырла. Шул бетте. Бүтән дәвасы юк аның, даруы юк. Менә ничек үзеңнең менә була бит шундый моментлар йөрәгеңә кабул итәсең. Ничек шул киртә барьерны булдырырга кирәк? Монда инде ихтияр кеше. Сикереп чыкмаска. Син үзең фәлән түгән дип кычкырып бакырып йөрмәскә. Бирәк тә интернетта тыгылмаска. Һәм иҗат турында бер сүз кузгаткач, менә хәзерге эстрада дип әйтик инде шул ук. Ул бит инде акчага корылган дип әйтәләр. Яшиләр анда, шул эш хакына яшиләр бит инде алар. Аларның һөнәре шул. Шуңа күрә аларны кыйбат, очсыз фәлән түгән дип гаепләп булмый. Әгәр дә халык йөри икән, билеты сатылып бетә икән, ул күбрәк алырга тиеш, әлбәттә тиеш. Ул яхшырак, сыйфатлырак җырлый, сыйфатлырак бии. Ләкин бар бит менә төрле җырлар, сыйфатлымы, сыйфатлы түгелме, җырчы дип әйтик инде, акчасын түли, ротациягә бирә, аны әйләндерәләр, телевизиядән, радиодан куялар, күрсәтәләр. Менә мондый күренешне ничек бәялисез? Менә бу бит инде масса күләм. Бу ямсыз күренеш. Менә монда инде редакторлар, радио дулкыннары, телевидение,
Алар ямсыз әйбер эшлиләр ротация белән күрсәтеп, алар сайлап алып кына күрсәтергә тиешләр. Халык үзе белә, концертны, афишаны күреп, халык билет алга ябырлап, билет җитми кала икән, нимә ул әйбәт? Аңа бер нинди ротация кирәкми. Менә ул ротация аркылы яңгырату, ул әйбер. Шуңа күрә сыйфатсыз җырлар килеп чыгалар, сыйфатсыз башкарулар килеп чыгалар ротация белән. Элек комиссия, нидер комиссия булган дип беләм, менә шушыларны үткәрү буенча. Нәрсәләр ошамаса, яңадан киридән җырчыга кайтарганнар, яңадан киридән яздырып бир дип ошамаган җире булса, менә мондый комиссия кирәк дип уйлыйсызмы, юкмы? Худсовет дип аталайды ул. Ие. Художество советы. Әлбәттә кирәк. Әлбәттә кирәк. Чөнки карап кемдер белгечләр җыелмасы ул худсовет, белгечләр җыелып тыңлап, аны кирәк дип әйткән сүз юк иде анда. Менә эфирга халыкка чыгарырлык бу җыр түгелме? Шуны гына хәл итәләр иде. Бу эфирга бармый. Җырны алып куялар. Эфирга бара торганы үзеннән-үзе юл яра, бер нинди ротация кирәкми. Ул халыкка кирәкле җыр икәнен шул худсоветлар хәл итәләр иде. Кирәк, бүген дә кирәк, бүген дә кирәк. Кемдер җырны сайларга тиеш. Бүген алар җырларны сайлау калды редколлегия кулына, редактор кулына. Бер кеше хәл итә. Бер кеше бер фикерле, күп кеше булса, күп фикерле сайлау мөмкинлеге зуррак була. Шуңа күрә худсовет дигән әйбер кирәк мәдәният өлкәсендә. Театрларда, филармонияда, радиода, телевидениеда бигрәк тә кирәк худсовет. Бигрәк тә кирәк. Чөнки әрсез авторлар бар, әрсез башкаручылар бар. Халыкка ул гына сайлаган җыр халыкка барып җитә. Халык радионы сүгә, телевизорны сүгә. Алай булмасын өчен художество комиссиясе кирәк. Һәм инде йомгаклык, Мәсгуд абый, сезгә бүгенге көндә 89 яшь дип беләм. Быел минем туган елым килде. 20 елда миңа 90 тула, Алла бирсә. Менә ничек сөйләп китегез әле безгә, ничек итеп шушы яшькә кадәр җитә алдыгыз? Моның берәнди сире бармы? Авыр сорау бу. Моңа җавап бирү. Мин бер кыскача гына җавап бирәм. Дуслар сорашкан дисәләр, яшисе килеп яшәргә кирәк. Яшисе килеп яшәргә кирәк. Үләсе килгән кеше яши алмый. Бүтән сер юк. Ашау эчүдә сер юк, физкультурада хәрәкәт һәр кайсыбызда бар, ашау эч һәр кайсыбызда бар. Менә яшисе килеп яшәү, эшлисе килеп эшләү, нинди эш булса да, эшне сайлап түгел. Менә мин әйтим инде. Минем теләгемә каршы директор итеп куйдылар, ләкин мин ул эшне яратып эшләдем. Менә шулай нинди эш эшләсәң дә яратып эшләргә кирәк. Тормышны шул дәвам итә, алга тарта. Яшисе килеп яшәргә кирәк. Менә шул. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.